Татарстан радиосында Тинчурин театры атналыгы башланып китте. Ул 6 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Һәм Тинчурин театры бинасыннан турыдан-туры эфирга чыгу белән тәмамлана. Бу көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры зурлап 90 еллыгын билгеләп үтә. Театр һәм Татарстан радиосы арасындагы махсус проект татар халкында театрга карата булган мәхәббәтне тагын да үстерер дигән ният бар. Атна дәвамында Татарстан радиосы эфирында Тинчурин театры турында тапшырулар чыгып барачак. Аларны театр артистлары үзләре алып бара. Татарстан радиосында Тинчурин театры атналыгына стартны театр директоры Фәнис Мөсәгыйтов бирде. Ул безнең белән элемтәдә. Фәнис Наилевич, хәерле иртә. Хәерле иртә. Театрның актив тамашачылары буларак, сезне театрны юбилее белән тәбриклибез. Театр үзенең 90 еллыгын нинди уңышлар, нинди чаралар белән каршылый? Аллага шөкер, коллективның да кәефләре бик яхшы. Алар 90 еллык дигәннән барыбыз да алга таба барырга ашкынып кына торабыз. Төрле алымнар белән эшлибез, төрле режиссерлар белән эшлибез. Яңадан яңа спектакльләр чыгарып торабыз һәм төрле районнарга, төрле җирләргә, шәһәрләргә барып үзебезнең спектакльләребезне күрсәтәбез. Тамашачылар белән бик яхшы гына эшләп киләбез. Аллага шөкер, инде безнең күрсәткечләребез дә бер яктан караганда бик әйбәт. Инде спектакльләребезнең билет калмады дигән сүзләр күбрәк чыга башлады. Ансына да күңелебез бик үсенеп китә. Матур гына үзебезнең юбилеебызны каршылап ятабыз һәм сезне 6 ноябрь көнне сәгать 3-тә, көндезге 3-тә көтеп калабыз үзебезнең 90 еллык юбилей кичәсенә. Татарстан радиосындагы Тинчурин атналыгына карата фикерләрегез, аның әһәмиятен нидә дип саныйсыз? Бу беләсезме, шушы безнең инде чыннан да радио белән театрның арасылары бик якын, һәм бик без дуслар, һәм бер бинада эшләгән кешеләр буларак, теге туганнар булып чыгабыз. Шуңа күрә менә шушы Худайның амин дигән сәгатенә туры килгәндер, сезнең инде безнең радиобыз үзенең бинасына кире кайтып, аннан инде теге тапшырулар алып барулары һәм безнең тыгыз эшләүләр ул тамашачыларга да күңелләренә бик якын килә торгандыр һәм безнең үзебез өчен дә яңадан ниндидер бер алга таба күтәрелү дип әйтим. Шулай итеп үзебезнең артистларыбыз радионың эшләре булып китүләре һәм бер атна гына булса да шунда эшләп караулары бу бик зур алга таба теге күтәрелү. Фәнис Наилевич, юбилей елында безне нинди яңалыклар, спектакль, премьералар көтә? Менә безнең әле юбилей елында беренче премьерабыз инде бу олы буын безнең артистларыбыз өчен язылган, махсус язылган спектаклебез, комедиябез Айбулбулым комедиясе чыкты. Аны Туфан Имаметдинов безнең баш режиссерыбыз куйды. Һәм моннан соң дагы спектакльләребез һәм башка режиссерлар белән эшләүләр дә бик күп булачак. Туфан абый Миннуллинның да куячакбыз дуслар җирдә исемле спектаклен. Ondan soң Илгиз Зәйниевның спектакльләре булачак, башка күп әле безнең премьераларыбыз алда көтеп торыла. Һәм алар төрле булачак, һәм алар халык күңеленә хуш килер дип ышанып каласы килә. Безнең шушы юбилей елыбыз әле сезон буенча барачак алга таба. Җәйгә хәтле һәм матур спектакльләребез белән сөендеребез дип уйлыйбыз үзебезнең тамашачыбызны. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең белән элемтәдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Мөсәгыйтов булды.